Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Эфирда сезгә якыннарыгыздан булган изге теләкләрне җиткерергә һәм бәйрәм рухын тудырырга ашкынучы чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы. Беренче җылы эчтәлекле котлау хатыбыз ямьле табигатьле Тыпый авылына юл тота. Үрмәт авылында туып үскән. Хәзерге көндә Тыпый авылында яшәүче безнең өчен җир йөзендә иң кадерле, иң газиз, иң ягымлы, иң назлы булган нәнәебез Бәйнә Камал кызы Шафикованы олы юбилее 90 яше белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз дип язалар Стәрлетамак шәһәрендә яшәүче оныгыгыз Алиса һәм аның гаиләсе. Кадерле нәнәебезнең бар гомере тынгысыз, намуслы хезмәттә үтте. Авыл хуҗалыгы тармагында фидакар хезмәтен салып, хезмәт ветераны булып, хаклы ялга чыкты. Яшьлегендә иң шибәр, иң уңган булган безнең картәтәебез Нәҗип Шәрип улы Шафиков белән гаилә корып, Тыпый авылында төпләнеп, 6 балага гомер бүләк иттеләр. Кызганычка каршы бүген карт әтиебез безнең арабызда юк инде. Урыны оҗмахта булсын. Безнең нәнәебез тормышны яратучы, улы йөрәкле, кешелекле, шаян күңелле кеше. Үзе шигырь, такмаклар язып, барыбызның да күңелләребезне күтәреп яшәүче, авыр чакларда акыллы, төпле киңәшләре белән ярдәм итүче, изге йөрәкле фәрештәбез ул. Мең рәхмәт сиңа, нәнәебез. Безнең өчен кылган барлык изгелекләрең, игелекләрең, ярдәмнәрең, киңәшләрең өчен, барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Үзең дә авырлыкларга, картлыкларга бирешмичә, ныклы тазалыкта Ходай биргән гомереңне безнең, балаларыңның, онык-оныкачларыңның кадер-хөрмәтендә сөенеп, сөелеп, кайгы-хәсрәтсез, безне сөендереп, озак тагында озак еллар яшәүеңне телибез. Рәхмәт сиңа, шәфкать тулы йөрәгеңә. Рәхмәт, ару толы белмәс беләгеңә. Рәхмәт, хәстәр белән караган күзләреңә, юаныч һәм шатлык биргән сүзләреңә. 90 дигән киртәләрне бар бит әле үтәсе. Никадәрле газиз җанга бәхет бүләк итәсе. Утлар, сулар кичтең, батмадың, авыр еллар буйлап патладың, бирешмәдең җилгә, буранга, чын мәгънәсендә кеше булганга. Чәчләреңә шул керсә дә, син бит безнең йөрәк түрендә. Озак яшә, кадерлебез, авырмыйча, син дөньяда безгә бер генә. Без бәхетле нәнәй син булганга, безнең өчен üzülеп торганга. Рәхмәт әйтеп, баш иябез сиңа. Бүген 90 яшың тулганда. Иң изге теләкләр белән сине üzülеп яратучы һәм хөрмәт итүче Стәрлетамак шәһәрендә яшәүче оныгың Алиса, киявың Радик һәм оныкашың Эмин. Хөрмәтле Бәйнә Камал кызы, 90 яшьлек олы бәйрәмегез котлы булсын. Бүген сезгә нинди генә теләкләр, нинди генә сүзләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Чөнки сезнең гомер үзе бер тарих. Ул тарих битләренә күз салсаң, анда күпме истәлекле вакыйгалар, кайгы борчу, сагыш белән бергә шатлыклары, бәхетле мизгелләре дә булган. Алдагы көннәрдә дә сәламәтлегегез ныклы булып, балаларыгызның күңел җылысын тоеп, оныкачларыгыз белән сөенеп кенә яшәргә язсын. Юбилеегыз котлы булсын. Ак теләкләр кушып бирә
güzel yaşav bәхет. Білсәң генә қадерен, юғалтма бәхет шатлыкның, сиңа килгән кадерен. Син безгә һәрвакыт кирәк, син янда чакта рәхәт. Бу дөньяга туган өчен, булганың өчен рәхмәт. Син безгә һәрвакыт кирәк, син янда чакта рәхәт. Бу дөньяга туган өчен, булганың өчен рәхмәт. Башлаган һәр яңа эшең, син теләгәнчә барысын. Гомереңнең һәрбер көне туган көн кебек булсын. Син безгә һәрвакыт кирәк, син янда чакта рәхәт. Бу дөньяга туган өчен, булганың өчен рәхмәт. Син безгә һәрвакыт кирәк, син янда чакта рәхәт. Бу дөньяга туган өчен